Эфирден алықлар вақта студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Алкоголь kullanуының оянышлы нәтижесі. Суд залынан закон бұзуның детальләрін хабаршыбыз біліп қайтты. Света нету в квартире. Я думаю, может, пьяный лежит. Төп документ. Еш ознақайларға тонтаналы рәуіште паспорт тапшырылды. Туған уақытымызда бар ознақай районында келешекте нашты бірге яшып, бірге болып яшауымызны тілеп қалам. Биримләрне кыю үттілер. Әлмәттә еш ұста 2025 балалар чемпионатының муниципаль этабы узды. Существуют разные способы выращивания растений. Например, гидропонная форма. Спиртлы ішімлік конфликтқа кетірген әсіңіннан суд залына. Бүгін шәһәр судында Россия Федерациясы Жинайет кодексінің 105-ші мәддәсі бойынша эш тыңланды. Үтеру, яғни башқа кішіге оңлы рәвештә үлем кетіру жинайеті бойынша қарар қабыл етілді. Эшнең детальләрен хәбәршібіз Алсы Ахмеджанов біліп қайтты. Секретаря судебного заседания прошу положить заявки лица. Узган елның 10 декабре бу гаилә өчен фаҗигале көн. Суд материаллары буенча үз фатирында егет хәзер гаепләнүче хатын-кыз белән спиртлы эчемлекләр эчкән. Аралашу егет белән хатын-кыз арасындагы бәхәскә китерә. Низакның чиге исә фатир хуҗасын үтерү була. На почве возникших личных неприязни. Гражданга карата мөнәсәбәтләрнең шәхси дошманлыгы нигезендә ул пычакны уң кулында тотып, белә торып, үлем китерү максатыннан икенче кешенең аркасына, күкрәгенә һәм кулларына, ягъни яшәү өчен мөһим органнарга ким дигәндә 4 тапкыр суга. Действовал умышленно с целью причинения смерти. Нанесла им не менее 4 ударов в область спины, груди и рук последнего, то есть в область расположения жизненных органов. Судка мәрхүмнең әнисе һәм әтисе килгән. Әнисе соңгы тапкыр улын фаҗигага бер көн кала күргән. Билгеле булганча, егет әти-әнисеннән аерым бер бүлмәле фатирда яшәсә дә, шул ук вакытта яннарына да еш кайта торган булган. Ата-ана улларының спиртлы эчемлекләр эчүен таный. Ә менә рәшәткә артындагы хатын-кызны беренче тапкыр күрәләр. Әлеге вакыйганың нинди аянычлы икәнен дә белмичә, фатир күршеләре егетнең әнисенә шалтырата. Говорит, там Алёшка ушел, наверное, балкон открытый, что ли? Күршеләр фатирыгыз ишегеннән салкын һава килә дип шалтыратты. Ширләгән булсам да киттем. Күңелем тыныч түгел иде. Килеп ишекне ачсам, улым ята залда идәндә. Караңгы ут юк иде. Мин аны башта исерек дип уйладым. Света нету в квартире. Я думаю, может, пьяный лежит. Шулай итеп, ана бердән-бер улын тормыш билгеләре булмаган килеш таба. Зыян күрүче буларак судта мәрхүмнең әтисе дә катнаша. Мин тәүлек буена эштә идем. Тормыш иптәшем шалтыраткач, тизрәк үземә алышынырга хезмәткә эзли башладым. 7 тулганда мин улымның фатирына килеп җиттем. Анда инде полиция хезмәткәрләре эшли иде. Поднялся на этаж, там стояли сотрудники полиции. Шулай итеп, гаепләнүче хатын-кыз үз гамәлләре белән Россия Федерациясе Җинаять кодексының 105-нче маддәсенең 1-нче өлешендәге каралган җинаятны башкара. Судом также будет сопоставление о принятом переводе неимущества свидетелей. Суд объявляет перерыв по делу до 30. Барлык шаһидләр булмау сәбәпле суд утырышы 31 мартка күчерелде. Алсы Ахмеджанова, Олег Павлов, Яңкар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Яз килү белән сулыклардагы боз бик куркыныч була. Татарстанда ел башыннан балыкчыларның үлү очраклары да теркәлгән. Кичә аларның икесе Казан янындагы М7 трассасы күпере астында Иделдә батып үлгән. Бер балыкчының гәүдәсен су астындагы чокырдан чыгарганнар, ә икенчесен һаман да эзлиләр. Фаҗигадан качу өчен гади кагыйдәләрне истә тоту мөһим. Тыелган урыннарда боз өстендә йөрмәгез. Балаларны сулыкларда караучысыз калдырмагыз. Кар яуганда аеруча игътибарлы булыгыз. Чокырлар кар астында күренми. Бозда исерек хәлдә йөрү шулай ук тыела. Машина йөртүчеләргә исә кичүдән тыш бозга чыккан өчен штраф яны. Гражданнар өчен 1500 сумнан 2000 сумга кадәр, вазифаи затлар өчен 5000 сумнан 7000 сумга кадәр, юридик затлар өчен 50000 сумнан 70000 сумга кадәр. Сак булыгыз.
Biz büyük җиңүгә китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 1945 елның 11 марты 1359 сугыш көне. Икенче Белоруссия фронты гаскәрләре Данцингтан көньяк-көнчыгыштарак Висла елгасының көнчыгыш яры буйлап төньякка уңышлы һөҗүм итәләр. Бу һөҗүм вакытында Совет армиясе 40-тан артык торак пунктны ала. Икенче Белоруссия фронтының сул канат гаскәрләре Пуцик һәм Гдыня юнәлешендә һөҗүмне үстерәләр. Нойштадт Алмания шәһәре алына. Венгриядә безнең гаскәрләр дошманның зур пехота һәм танк көчләре атакаларын кире кага һәм аңа зур югалтулар кичерә. Сугышларда безнең артиллерия 54 немец танкы һәм үзйөрешле орудиясен юк итә. Дошманның 27 танкы һәм үзйөрешле орудиясе шартлатыла. Бу көн эчендә барлык фронтларда немецларның 168 танкы һәм үзйөрешле орудиясе бәреп төшерелә һәм юк ителә. Һавада һәм зенит артиллериясе уты белән дошманның 102 самолеты бәреп төшерелә. Җиңүгә 59 көн калып бара. Ознакайда 14 яшын тутырган егет һәм кызларга паспорт тапшырылды. Әлеге чара миграция хезмәте һәм яшьләр үзәге тарафыннан әзерләнеп, анда яшь үсмерләр белән бергә аларның әтиәннәре, әби-бабалары да катнашты. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Паспорт – ул шәхесне раслаучы төп документ. Паспортлы булу һәркемдә горурлык хисләре уята. Катнашучыларга сәламләү сүзе белән район башлыгы урынбасары Роза Галиева мөрәҗәгать итте. Бер-берегезне хөрмәт итеп, бер-берегезне яратып, бергә булып, бердәм булып, үзебезнең яраткан илебездә, Россиябездә, Татарстаныбызда, туган ягыбызда Азнакай районында киләчәктә дә башка бергәләшеп, бергә булып, бердәм булып яшәүебезне теләп калам. Паспорт тапшыру тантанасында миграция мәсьәләсе буенча бүлек начальнигы полиция майоры Гүзәл Гәрәева, алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлеге рәисе, район башлыгы ярдәмчесе Розалина Гобайдуллина да катнашты. Паспорт алучылар арасында Кира Хамидуллина да бар. Ул шәһәрнең 6-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбендә укый. Сегодня я получил паспорт. Мин бүген паспорт алдым. Бу минем өчен мөһим вакыйга. Паспортлы булу зур җаваплылык өсти. Себя и свои действия. Кира мәктәптә дә яхшы укый. Иң яраткан фәне рус әдәбияты. Мәктәптә үткәрелгән чараларда, олимпиадаларда актив катнашам. Яраткан фәнем рус әдәбияты. Бу көнне 17 яшь үсмер Россия Федерациясе паспортына ия булды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәтнең перинаталь үзәге булган балалар хастаханәсендә вакытлыча чикләүләр кертелгән. Чаралар кискен респиратор вирус инфекциясе авырулары арту белән бәйле. Эпидемиология куркынычсызлыкны тәэмин итү өчен партнерларча бала табуга яңа гаризалар әлегә кабул ителми. Ләкин чикләүләргә кадәр рәсмиләштерелгән гаризалар буенча партнерлы бала табу үткәрелә. Пациентлар янына палатага кирү чикләнелә. Пациентлар өчен тапшыруларны контактсыз кабул итү җитештерелә. Аларны кабул итү бүлегендә яки фильтрда рөхсәт ителгән сәгатьләрдә калдырырга мөмкин. Шулай ук медицина хезмәткәрләре битлек режимын үтәргә сорыйлар. Үзегезне һәм тирә-юньдәгеләрне саклагыз. 57-нче Сандугач балалар бакчасында бүген балалар кыюлыкларын күрсәтте. Биредә яшь оста 2025 исемле бәйгенең муниципаль этабы узды. 12 катнашучы мәктәпкәчә яшьтәге балаларга иртә һөнәри юнәлеш бирү буенча чемпионатта үзләренең көчен сынады. Вакыйганы без дә күрдек. Яшь катнашучылар үзләренең талантларын 4 юнәлештә күрсәтте. Кондитер эше, сити фермерлык, флористика һәм ресторан сервисы. Муниципаль этапка Әлмәтнең төрле балалар бакчаларыннан 12 бала чыга.
Несмотря на то, что у нас юные участники, им всего по 6-7 лет. Катнашчыларыбызга нибары 6-7 яшь. Алар яшь булга карамастан бәйгедә барысы да олыларча җаваплылык белән үткәрелә. Барлыгы 4 сынау көтә катнашчыларны. Һәр бирем вакыт буенча регламентланган. Бәяләү критерийлары да күп. Алар һәр конкрет модульгә туры китереп сайланган. Бәйге теориядан башлана. 3 минут эчендә яшь осталарга һөнәрләре турында сөйләргә кирәк булачак. Которые представляют наши юные участники. Я приготовила блюдо, которое я назову фруктовый рай. Иң тәмле номинация дип кондитер эше бәйгесен атарга була. Биредә яшь осталарга корж, бисквит һәм тарталеткалар ярдәмендә ризык әзерләп, аны тәкъдим итәргә кирәк иде. Барлык булачак хуҗабикәләр, бәлки шеф-поварлар да сынауны башкара алдылар. Мое пирожное я сделала из сливок, коржика, посыпки, джема, мандарина, винограда и апельсина. Амира Закирова җиләк җимеш кәрзиннәре ясый. Ризыкның тәмле һәм тиз әзерләнүе нәни кондитерга аеруча ошый. Можно сделать свое мероприятие, на день рождения или можно просто на любые праздники. Яшь флористларга тере чәчәкләрдән букетлар ясарга кирәк иде. Чәчәкләрне бер-берсенә туры китереп җыюдан тыш, аларга аны матур итеп төрергә һәм сатып алучыларга тәкъдим итәргә кирәк булды. Этот букет станет символом вашей привязанности и внимания. Ресторан сервис өлкәсендәге яшь белгечләр төрле стильләрдә хезмәт күрсәтү өчен өстәл әзерләү буенча үз белемнәрен тәкъдим иттеләр. Валерия Гущина официант вазифалары турында сөйләде. Что заказывают люди, как накрывать на стол и встречать гостей. Һәр катнашчы жюрины сайлаган һөнәренә карашы белән гаҗәпләндерергә тырышты. Мисал өчен сити фермерлык компетенциясендә катнашчылар арасында бердән-бер малай Алим Сабахов үз проектын яклауга махсус материалларда әзерли. Существуют разные способы выращивания растений. Например, гидропонная форма. Это где устанавливают бак с питательным раствором, в котором насос подает питательный раствор растениям. Сити фермерлар эремәләрнең кислота селте балансын билгеләделәр, орлыкларның кайсы үсемлеккә туры килүен ачыкладылар, үсемлекләрне ясалма грунтка күчереп утырттылар һәм сити фермерлыкның хәзерге дөньяда актуальлеге турында сөйләделәр. Чара һәрбер балада уникаль мөмкинлекләр бар икәнен испатлады. Бүген муниципаль этапта җиңүчеләр алга таба Казанда узачак республика этабына юллама ала. Рамазан рухи яктан чистарну һәм изге гамәлләр башкару ая. Вперед сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар үзәгендә балалар үсешенә багышланган төрле чаралар уза. Шулай шәһәрнең музыка коллегияте студентлары хәйрия спектаклен тәкъдим иттеләр. Может, друга не нашел, потому что я большой? Или приключилось это из-за розового цвета? Ведь известно, что слоны быть такими не должны. Спектакль күңел ачу ысулы гына түгел. Биредә ул мөмкинлекләре чикле балаларны реабилитацияләү һәм социализацияләү комплекслы программасының бер өлеше. Театр бүлеге җитәкчесе Елена Козина сүзләренчә, мондый чаралар балаларга авырлыкларны җиңәргә, үз потенциалын ачарга һәм үзләрен җәмгыять тормышында тулы хокуклы катнашучылар итеп тоярга ярдәм итә. Спектакль как искусство вообще. Спектакль сәнгать буларак балаларга да, өлкәннәргә дә һәрвакыт мөһим. Чөнки алар яхшылык, ләззәт тараталар. Без балаларның реакциясын күрдек. Ә бу бит бер карасаң иреккә чыгу, уңай хис алу, ә уңай хис кичерешләр ул сәламәтлеккә юл. И вот мы видим даже вот по данному спектаклю, что многие дети реагировали очень бурно, смеялись, а это раскрепощение, это положительные эмоции. А положительные эмоции – это здоровье. Театраль куелышлар сөйләм, вак моторика, эмоциональ интеллект һәм социаль күнекмәләр үсешенә ярдәм итә. Балалар үзара мөнәсәбәтләр, бер-береңне ничек сакларга һәм кадерләргә кирәклеге турында мавыктыргыч тарихлар белән танышты. Ни компьютер, ни музей не найдут тебе друзей. Это точно знаю я. Без
Ашык костюмнар аңлайшлысыйла музыка һәм җырлар бу тосымлы дөньяга тулысынча керү эффектын тудыра. Монда балаларның актив катнашуы аеруча мөһим дип билгели белгечләр. Үзәкнең максаты инклюзив мөхит булдыру. Биредә уникаль балалар коррекцион белем һәм реабилитация ала, аларның ата-аналары психологик ярдәм алырга мөмкин. На это, поверь мне, не надо ума. А что будет дальше? Увидишь сама, твой выход. Посещаем мы центры с открытия. Тоже также ходим на творческие какие-то мастерские. Музыка вот у нас мы проходим. Biz үзәккә ачылышыннан бирле йөрибез. Моннан тыш иҗади дәресләрдә өйрәнүләр үтәбез. Остаханәләрдә дә дәресләр була. Шулай ук музыканы да өйрәнәбез. Монда еш киләбез. Балаларга гына аралашу түгел, без әниләр өчендә очрашабыз, сөйләшәбез. Дуслар да барлыкка килде. Дети уже на занятия приходят. Вот, и у них тоже как бы такой круг. С детьми общаются они своими. Как друзья уж появились уже, социум, да. Кто тебе больше понравился? Мишка. Да. Лейсан Галиева, Рамиль Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. А ну-ка, раз, два, три! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.